Казан федераль университеты ярты гасырдан артык татар яшьләрен берләштереп, аларда җырлау сәләтен ача. Аның алыштыргысы җитәкчесе Ирнис Рәхимуллинның һәвәскәр җырчылар белән эшли белү серләрен Мөршидә Җихан белеп кайтты. Күп кенә танылган кешеләр, хәзерге галимнәр, язучылар, шагыйрьләр, журналистлар һәммәсе дә студент чорларында Ирнис Рәхимуллин мәктәбен узган. Ирнис Рәхимуллинның максаты Казан университетында үзе нигез салган хор сәнгатен дәвам иттерү. Бушка вакытын уздырмадым. Карантин вакытында җәйкене без әзерләдек һәм бастырдык. Шундый яңа җыентык, җырланмаган әлбәттә. Ул икенче китап, беренче китапта бар иде 27 әсәр, биредә 24. Бу җыентыкта ул бик бай минемчә, чөнки анда классика да бар, бөтен дөньяның милләтләренең халык көйләре һәм татар халык көйләре әлбәттә. Концерт программасы гел яңартылып тора. Араларында Ирнис Рәхимуллин эшкәртүендәге татар халык җырларына тезмәләр, автор әсәрләре дә бар. Ирнис абыйның үзенең шәхси җәлеп итүендә дә ниндер бер сер бар дип әйтәсем килә. Ул үзе дә күңеле аның яшьләрнеке кебек инде җиңел, безнең белән бер дулкында бара ул. Һәр вакытта да безне инде елмайта да белә, күлдерә дә белә, үзенең кирәкле урында инде мәзәкләрендә әйтеп куя. Шуның белән инде безне җәлеп итә һәм инде без рәхәтләнеп, яратып йөрибез. Безгә инде ул үзебезнең өебез кебек, икенче өебез кебек бу коллективыбыз. Соңгы араларда чыгышлары сирәгәйсә дә, тамашачылары тугрылыклы. Татар хорының яшәп килүенә бик сөенеп карыйм. Мин инде әллә таркалып та китәмсең бу хор, нишләп соң вакытта күренми дип уйлый торган идем. Ләкин таркалмас. Ирнис абый кебек үзенең фидакар хезмәтен куеп эшләүче кешеләр булган вакытта алар таркалмаячак. Алай гына түгел, күрәсең ул ничек таләпчән. Кайчакта бик каты, шуңа карамастан студентлар кызлар егетләрен ташлап китми. Чөнки шундый нишкә бик авыр, бөртекләп җыелган җәүһәрләр, җәүһәрләр белән чагыштырыпла, инҗе бөртегне чагыштырыпла хор сәнгатенең авырлыгын, алар аның төбенә хәтле төшеп өйрәнгән бит, нишләп китсеннәр. Үзләре алар авыл мәктәпләренә кайтырлар, мәдәният сарайларына китерләр, хор сәнгатен тагын да пропагандаларлар һәм халык җырларын, әле бер генә телдә түгел бит, татар телендә генә түгел, дөнья халыклары телләрендә дә үзләренең укучыларына өйрәтерләр. Иншалла бу хор коллективы яшәр дигән өмидтә калам мин. Шушы көннәрдә генә без төрле, әмма без бергә студентлар хорлары фестивале лауреатларын бүләкләү тантанасы булды. Казан университеты хоры һәвәскәрләр арасында беренче урынны алды. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.